җиләкле җәйләргә тагын да матурлык истәргә дип, 70 ел элек якты дөньяга туган газиз энебез, ике тума абыебыз һәм энебез Абдулханов Камил Имат улының матур юбилеена җыелыштык. Аның чын туган көне 5 июнь көнне булды. Татарстан Республикасы Чүпрәле районы Югары Караките авылында газиз кешебез 10 балалы гаиләдә 7-нчесе булып якты дөньяга туган. Бала чагын ул гаять шатлыклы һәм мавыктыргыч мизгел итеп хәтерли. Чөнки ул бер генә дә уфтанырга ярата торган кешеләрнең берсе түгел. Ә бит чынында бу чагы аның шактый авыр була. Бөек Ватан сугышыннан соң яраланып кайткан әтиләре бик тиз үлеп китү сәбәпле, алар әниләренә олы таяныч һәм ярдәмчеләренә әвереләләр. 8-нче сыйныфны тәмамлап, акыллы һәм тырыш егет Сингели шәһәрендә тракторист һөнәрен үзләштерә. Параллель рәвештә кичке мәктәпкә дә укырга йөри. Тәмамлагач янәдән туган авылына колхозга эшкә кайта. Тракторист буларак хезмәт юлын башлап җибәрүгә 1970 елда аны Советлар армиясе сафына алалар. Илебез алдында булган хәрби бурычын ул ерак Германия илендә намуслы килеш үтәп кайта. Яшь егет бер генә дә шәһәргә күчеп китү хыялы белән янмый. Киресенчә, үз эшен дәвам итеп, лаеклы ялга чыкканчы колхозда намуслы хезмәт сөрә. Аның тырышлыгы аркасында пенсияга киткәндә дә җибәрәселәре килмичә әле тагын 2 ел гына булса да хезмәт итәргә үтенделәр. Ә инде 2014 елдан алып ул лаеклы ялда. Шәхси тормышына килгәндә гомер юлының бу тармагы да бик матур аның. Мәдәният йортында бию кичәсендә ул үзенең гомерлек яры Данияне очратып, 47 ел элек матур гаиләсен корды. Татылыкта һәм мәхәббәттә бу матур парның уллары Фаил, кызлары Гүзәлия якты дөньяга аваз салдылар. Хатыны өчен үлеп-күчеп яраткан тормыш иптәше булса, балалары өчен бик кайгыртучан, назлы әти дә булды якын кешебез. 2002 елны аны бәхетле итеп беренче оныгы Регинасы туды. Ә бүгенге юбилеен ул инде 5 онык бабасы буларак каршылый. Шушы түгелме соң ул бу якты дөньяда яшәүнең мәгънәсе? Дания апа белән алар гомере буе бик тырыш гаилә булып хуҗалык алып бардылар. Зур, матур өйләрен булдырып, апабыз Сарияне дә тәрбияләп, бергә гомер кичерделәр. Инде без авылга кайткач та гел аларда тукталабыз. Җылы күңелләре, ачык шат йөзләре, мул сый тулы табыннары белән алар яратып, чын туганнар итеп каршылыйлар. Гомере буе аларның тәмле мәтрүшкәле чәйләре, яккан мунчалары, пешергән, телеңне йотарлык ризыклары көтеп тора. Мең рәхмәт аларга шушындый кунакчыл булулары өчен. Ә Камил абыйга килгәндә ул бик ягымлы, тырыш, гадел, һәр кешегә ярдәмгә ашыгучан, гомердә кеше рәнҗетми торган, олы тәҗрибәле кеше. Шуңа да аны бик иртә авылда да абый дип йөртә башладылар. Дания белән алар сәяхәт итәргә дә яраталар. Гел санаторийларда булып, хәтта Төркиядә дә булып кайттылар. Без аларга тукталмаска телибез. Әле бергәләп бар дөньяны тигезлектә гизсеннәр. Гомернең һәр көне имин булсын, һәм куелган бар максатыңа да кадерлебез иреш. Кыйммәтле кешеләр белән генә очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле, озын гомер телибез. 70 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей якыныбыз каршы ала таң белән, насып итсен иде бергә яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый, талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңла әле онытып бар эшләреңне. Кадерле Камил Иматович, апагыз Кәүсәрия һәм барча 2 тума абый сеңелләрегез исеменнән Рзалия язган ошбу котлау сәламен шундый ук матур җырда төгәлли. Рәхәтләнеп тыңларыз.
Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.